максимально современно. Рөстәм Миннеханов белән Ради Хабиров ишек алдына үтүгә беренче подъезд төбендә тукталды. Кунакларны акыллы домофон җәлеп итә. Телефон аша фатир хуҗалары үзләренә кемнәрнең килүен күрә ала, шуннан ук ашыгыч ярдәм хезмәтенә шалтыратырга да мөмкин. Мы за 3 года установили 250 дверей, ни одну дверь не разбили. Они все антивандальные. Мы сначала их протестировали, потому что жители сами говорили, не надо нам ставить стеклянную дверь. Этого домофона нет? И у нас здесь видеодомофон. Вот Олег Калимов, он покажет. На человека направлен. Ради Хабиров та туган сорау йорттагы үзгәрешләр нинди акчага эшләнде соң, эшне кем финанслый? Вот эти деньги, это по капремонту. Это капитальный ремонт. Мы стараемся капремонт и все можно соединить. Казанның декабристлар белән Волгоград урамнары киселешендәге ишек алды 5 йортны берләштерә. Бу уңайлыклар бер юлы монда яшәүче 975 кешегә кагыла дигән сүз. Халык ремонттан соң үзгәрешләрне инде бәяләп өлгергән. Президентның килүен күрүгә аңа фикерләрен җиткерергә тотындылар. Красотища! Вы сами такие девушки. Это. Ой, как у нас хорошо. Кавалеры где ваши? Кавалеры. Кавалеров нету, вот сколько кавалеров. Смотрите, сколько, да. Безнең ишек алды программасына охшаш проект Башкортстанда да бар. Ул Башкорт ишек алды дип атала. Программа узган ел эшли башлаган, 5 елга исәпләнгән. 2019 елда Башкортстанда 400 ишек алды төзекләндерелгән. Быел исә 500дән артыгы ясала. Моның өчен республика бюджетыннан 2 миллиард сум бүленгән. Яңа асфальт кына түгел, балалар майданчыгы, яшеллек, 10 меңгә якын агач утыртыла. Башкортстан башлыгы безнең ишек алдында игътибар белән карады. Хәзер монда көн сайын бәйрәм. Ишек алдында майданчыкта балалар тавышы тынмый. Спортчылар ярыша үзара көч сынаша. Экстрим спорт почмагында булачак экстремаллар күренә. Хәзер монда инде көн сайын балалар уйныйлар. Алар бик яраталар. Там можно искать одинаковые предметы. Теге почмакта бер төрле предметлар эзләргә була. Зуррак балаларга шөгыльләнергә мөмкинлек бар. Актив ял итеп була. Үзгәргән, бик үзгәргән, вообще бик матур. Менә бүген даже этот күзләрем ышанмый. Әлеге ишек алдын соңгы тапкыр 1979 елда төзекләндергәннәр. Ягъни 40 елдан артык вакыт узган дигән сүз. Инде биредә барысы да үзгәргән, томырдан үзгәргән диярлек һәм совет чорыннан бары тик бер генә истәлек сакланган. Ул да булса, менә шушы балалар майданчыгындагы мозаикалар, совет чорының күркәм традициясе. Татарстанда безнең ишек алды программасы быел башланды. 5 ел эчендә 6775 ишек алдын төзекләндерәчәкләр. Моның өчен 50 миллиард сум акча бүленгән. Быел гына да 1000дән артык ишек алды тәртипкә китерелә. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.